3-нче халыкара тарихи-мәдәни мирас фестивале Искер җыенында катнашучылар. Борынгы Искер шәһәре бөтен татар дөньясы өчен кадерле ядкәр. Тарихыбызның данлы бер сәхифәсен гәүдәләндерүче изге җир ул. Бүгенге көндә сезнең ата-бабаларыгыз рухын улылап, шушы изге җиргә милли тарихи комплекс төзергә тотынуыгыз, милли җырмык бәйрәме үткәрүегез, тирән ихтирамга һәм мактауга лаек сокландыргыч гамәлләр. Искер җыенына чакыруыгыз өчен бик зур рәхмәт. Кызганыч килә алмыйм, чөнки Татарстан президенты вазифасыннан киткәннән соң сайлаган эшемнең иң кызган вакыты. Сезгә мәгълүм, мин Татарстанның 2 тарихи истәлеген, борынгы Болгар шәһәренең һәм шәһәр утрау Свияжскин яңарту эшенә керештем. Хәзер шу җирләрдәге тарихи һәйкәлләрне төзекләндерү, анда яшәүчеләрнең көнкүреш шартларын яхшырту буенча киң колачлы эшләр башлап җибәрдек. Димәк, бу нисбәттән без сезнең белән бер максатта, бер дулкында яшибез. Себер татарлары гомер-гомергә көчле рухлы, иманлы, уңган һәм бердәм булдылар. Хәзердә матди һәм рухи хәзинәләребезне саклау һәм байыту, аларны киләчәк буыннарга исән-имин китереп тапшыру турында кайгыртып яшиләр. Сез милләтебез үсешенә хакында куйган улы хезмәтегез өчен зур рәхмәтне белдерәм. Бүгенге фестивальдә катнашучыларның һәммәсендә җиңүче дип игълан итүегезне сорыйм. Чөнки тарихи ватаннан читкә яшәүгә карамастан, зур сәхнәгә чыгып, туган телдә җырлау, сөйләү, чын татарча бию һәм татар музыкасын уйнау югары иҗади казаныш дип саныйм. Барыгызга да сәламәтлек, бәхет, муллык һәм иҗади уңышлар телим. Минтимер Шәрип улы Шәймиев, Татарстан Республикасының 1-нче президенты.